яраткан Туган тел телеканалының сер итеп тапшыруын тамашачылары. Менә без сезгә инде шун күңелдән тапшыруыбызның икенче бүлеген ясарга, төшерергә, күрсәтергә керештек. Шуңа күрә якынрак килеп утырыгыз. Бик кызу, үзенчәлекле, мавыктыргыч булачак дусларым. Туган тел телеканалы оештырган яңа концертлар башлануга багышланган тамаша сезнең игътибарга. Yıldızlarda birge düşsü yergen Şulup ağaçlar Yürek türlerinde bıstı bir yağa Süyürlerden bağlıgan uşaklar Oh deyip, benim de sana koşulup sekresim kile, yüresim kile. Haydi. Biz sanağan yıldızlarda Bir şey tebise Haydi gittik dostlar. Bizden ayrılmağız. Biz indi Rifat'ның kostümünün ortundagı bizəlişinə ixtibar etdik әлі. Rifat, bұрылып баса әлі. Mənə qarağız әлі. Нендей матур бейт, ескеткеш, мұнда да таған bizəlişi бар. Vay, мен олай моқтасағыз ұшанып та кетерге мағу. Мен шын көңілден Зариповлар, мен бетін айтым. Жоқ, енді Зарипов Хайрулина, қыз фамилиям Зарипов. Біз шын көңілден сөйлейбіз. Біз дейді білеміз. Біз бір толқын кішілер еще. Шолай шол. Bir to'qin kishilari shoyarabız, kulabız, turmushni yaratamiz. Amina qo'shan sen o'zing falsafiy o'ylarga berilding, Rifat. Yosh bilanmi bunday sening halingning turishlari umuman? Turli vaqt bo'laydi. Dunyoning da turlicha bo'lgan shekilli kun ko'rishning o'zi bizning ko'ngil holatining da turli mezgillari, turli vaqtlari bo'la. Gil tigi shoyarib kulib kunada o'tirasi kelmay, o'ylantira turgan mezgillarda bo'la. Yosh borgan sayin turli fikrlar, turli o'ylar kela boshqa, ularning to'g'ri o'ylamishi bo'lmay. No, alayda men pozitiv yoqni, motor yoqni, rahat yoqni, jili yoqni, shunday ko'ngilli yoqlar o'ylarga tirisham. Har narsaning da baribir Alloh taolaning yordami bilan shishilishlari topila. Yol vaqtlarında Rifat Zaripov qo'ylarda yol ita nasar bilan shug'ullanirga yarata ekan. Yol ita deb yolni turlicha aytam. Ko'proq mana Qozonda bo'lganda Kamal teatri spektakllarına baram. Ko'ngil bilan boshni yol ittiram, rahatlanib spektaklga kirib ketam. Kamal teatrına tugul umuman boshqa teatrlarga da borib rahatlanib unutulib yol itib o'tiralam. Mana bunisi endi yashirin battirmishi ayta turgan. Ham ikkinchisi Munsha. Менә шығышын тамамлады біздің Туган тел телеканалының генераль директоры Вахитов Азат Галинурулы. Қиын болдымы? Ауыр болдымы? Рахат болдымы? Қиын түгел енді, рахат деп айтып болмайын. Әзірек бұлқыналанам. Бик шундай борчулы, қайғылы вақытлар келіп жетті. Бүтінімізде жауаплы. Бұл вақытлар бүтініміз ішінде жауаплы. Вақиғаларының фажиқасын қырға алып, проблемаларны әзірек қарамайша ұнытып, шошы концерт білен сезонны башладық енді. Һәм мен енді ышанып қалам. Алла берсе, шушындай жетекшілер болғанда, біз енді Туган тел телеканалы ширатыбызда матур тамашаларыбыз белән тамашачыларның әлегісі вакытта бигрәк тә күңелләрен күтәргә тырышырбыз. Шулай бит? Конечно, күтәрәбез. Безне карап торыгыз. Син минем хатынның сеңлесен, яшисән йөрәгем түрендә, балгыз кайым дип кышып ала, бер туган апам күрмәгәндә, мин сине гомерем буена көнләшеп яшәрмен бу җайда, сине генә аласы калган кысрарга килгәч бабайда. Үзенең чыгышын тамамлады безнең яраткан Данир Сабиров. Ничек хәлләр, кайфләр, Данир? Үзең канәгатьсеңме чыгышларың белән? Аллага шөкер, канәгатьмен шуның белән. Менә ике җыр барышында булса да бөтен дөнья мәшәкатен онытып, тамашачының көләш йөзләрен, көчле алкышларын, елмаюларын күреп, үземә яхшы энергетика алып рәхәтләндем.
Әйе, күреп торык тамашачылар да рәхәтләнделәр. Әлбәттә, инде синең тагын күбрәк кызыклар, тагы да юмор иштәсе килә. Беләсеңме, инде сорау кызыксындыра мине, Данир. Синең белән сәхнә артында аралашканда даими гүл менә гүл кызыклай белән әйтеп торасың бит син. Синең белән шундый рәхәт, гүл көләсе генә килеп тора. Ә өйдә менә Миләүшәне күлдерү сиңа авырмы гомумән? Төрле вакытлар була инде. Кайф булганда, аның кайф булганда, ул мине күлдерә, минем кайф булганда, мин аны bir-birimizin keyif bulganda, bir-birimizni deb aytdik endi. Biz de shunday yo'q kishi endi, no keyfsiz chog'im bo'lsa, oy, menga tege o'zim ne kerakini anglay olmagan vaqtlarda bo'la. Shunga ko'ra bizda butun kishi kebek endi. O'zing ne kerakligini anglamagan chaqlaring yish bo'ladimi? Hozir Allohga shukr. Alay tugul, eng muhimi o'zingga ish topirga kerak. O'zingning ko'ngil holatingni anglay olirga kerak edi. Mana shuni ham osqa cho'kib ketmasga endi. Aning uchun bek sport yordam etdi, ish yordam etdi, aralashuv. Uyda o'zingga o'tirga yaramaydi. Qoyadir bo'lsa borga kerak. Ya xokkey qoraga, ya spektakl, ya konsert. Mana men shunday, men introvert tugul. Ko'ngil, aql, yurak. Bular sening yish kurashami? Ayya. Ko'ngil, aql, yurak hamali bor tilak. Qay vaqt tilak ko'ngildir endi ul. Bular bit mana masalan tilak ashuvni olirga kimdandir narsadir uchun aql ayta, sen aqlli bo'lsang, olay ishlama deb tilak ayta. Mana ne deb, mana shu kurash bor endi. Mana shuni o'zingning tagi nafsingni deb aytayman, ashuvni tiya olsang, tilagingni shu yaxshi birni ishlovdan. Bu menga qolsa shulay o'zing uchun zo'r jingim. Менә шундый бик акыллы фәлсәфи җаваплар да ишетәбез без Данир Сабировтан. Һәм инде әйдә, яңа сезон безнең телеканалыбызда башланып китте. Син дә яңа программасында эшлисеңдер әйбет. Аллага шөкер, эшлибез, эшләп битердек дип тә була инде. Хәзер аны тамашачыга күрсәтеп, ул беренче 5-6 концертта шарлана инде программа. Кайсы шаяртулар керә дип әйтәбез, тамашачы көлә, нәрсәдән көлми дигәндәй пародиялар, образларга керү, миниатюралар, биюләрне чистарту куеп битердек инде хәзер. Костюмнардан, уңайлы ул костюмнарда биергә, монсын инде барысында барлап битереп, җырларны җыеп, оештырып битереп килдек. Хәзер инде менә тамашачысы килеп, иншалла күрсәтәсе генә калды. Шундай яшьләрчә ритмлы мотор җырын бүләк итә Ришат Тухватуллин безнең Туган тел телеканалы оештырган яңа сезон башлануга багышланган концертыбызда, дуслар. Ох, сәхнә артында да, сәхнәдә дә, залда да бик кызу һәм рәхәт. Шундый канәгать йөзләре белән, чәчәк гөлләмәләре белән. Монда чәчәк кенә гөлләмәләре түгел, әле монда теге көз айлары булгач, Ришатның сәламәтлеге ныклансын өчен дип тор инде. Җимешләрдән файдалы гөлләмәләр әзерләп килгәннәр, яратып тор инде Ришатны. Ничек хәлләр? Ничек канәгатьме син үзеңнең теге җиңелчә ритмичный җырларыңны җырлап? Бу җырны әле беренче тапкыр башкарам. Инде беренче куплетны җырларган. Шуңа күрә тамашачыларга файтарлар инде шулай да хис тойгылар бик яхшы. Ришат, җыр, иҗат турында, мәхәббәт турында, кызлар турында да без син белән еш аралаштык. Һәм әле шундый сорау бирәсе килә. Киемнәр белән дә син бит әле шөгыльләнә башладың. Бу ни сәбәпле булды бу? Шулай ук теге яхшы киемнәр, хәзер сыйфатлы киемнәр, бренд читил киемнәр алу бит инде хәзер бик җиңел түгел. Үзеңнең теләк булдымы, шуның белән шул булдымы сәбәбе? Беләсең, монда нинди безнең максат. Менә магазинга һәрберебездә барабыз, кибетләргә барабыз, яхшы кием аласыбыз килә. Модный да булсын, сыйфатлы да булсын, кыйбат та булмасын, әйбет. Менә без махсус безнең дизайнер кызларыбыз Мәскәүгә барып, бергәләп барып, киемнәрнең материаллар арасында да, бер үк төрле материалның арасында да иң сыйфатлысын сайлап, премиальный сыйфатын Казанга алып кайтып, һәм инде һәрбер заказ ясаган безнең тамашачыларыбыз дип әйтик, аларга махсус, аларның размерлары буйлап тегеп, без хәтта материалында эконом итәбез. Һәм инде аларга бу киемнәр тагы да яхшырак. Һәм инде икенче яктан бик ничек дип әйтим, һәрбер кешегә дә туры килә, чөнки ул оверсайз. Һәм инде өлкән бун тамашачыларда, яшь буыннарда барсы да киеп, сыйфатлы киемдә, модный киемдә йөриләр. Һәм инде аларның бәяләре очсыз.
Менә шушындый максат һәм инде шушындый эшебезне башкарып җибәрдек. Һәм инде бүгенге көннәрдә Казанда шәһәр мода киемнәрен күрсәтү конкурсы узды. Һәм инде безнең киемебез анда да җиңүче булып чыкты. Һәм инде без әле башлап кына җибәрдек. Һәм инде үзебезнең бәләки генә уңышларыбыз да бар. Афәрин, без сине котлап китәсебез килә. Бу тагы да синең өчен яңадан бер өлкә бит инде, әйме? Үзең яратасыңмы үзеңнең шушы булдырган киемнәреңне киергә? Мин үзем бик яратам бу киемнәрне киергә. Шулай да кимәскә тырышам, бик күп кимәскә тырышам, чөнки кешеләр уйларга мөмкин, Ришатның киемендә йөрим дип уйларга мөмкин. Шуңа күрә алар бик җайлы, кая гына гастрольдә, мәсәлән, бик җайлы әлбәттә. Һәм инде кая гына барсак та бу киемнәр өчен минем биткә кызыл килми, бары тик горурлык кына. Һәм инде кемнәрдер өстендә шул киемнәрне күрсәм, мин нык шатланам. Менә хәзер кемнәрнеңдер синең җырларыңны тыңлап, күңелләренә рәхәтле илһам алып кына түгел инде, олуларын гына түгел, аларның киемнәрен дә күреп, Ришатның күңеле тагы да тулылана. Шушы бөтен тулылануларны сиңа Ходаем гөл насыйп итеп торсын, ә син инде безне үзеңнең матур җырларың белән әле шатландыр да, куандыр, Ришат. Шундый теләктә калабыз. Безнең зур рәхмәт барыгызга. Белгенә, белгенә, йөрәгем түрендә, син генә, син генә, син генә. Биергә ирек бермиләр, ә минем чыгып биисем килә. Чөнки безнең сәхнәләребездә берсеннән-берсе матур җырчылар, шәп мегахитлар, андагы энергетика бит үзенә тартып тора. Бер генә, елмаеп йөргенә, сөйгәнем син минем бер генә. Син генә, мин генә дип җырладыгызмы сез? Син генә дә син генә, ул да мин генә ди. Шулай менә син генә дә син генә, ул да мин генә. Эй, тормышта да шулай дип яшисез бугай инде, гөрләшеп. Шөкер, Аллага шөкер. Шулай дип яшәргә ясын барыбызга да. Амин. Амин, мин гел амин гына дип әйтеп торам. Миңа калса, Денис сөйли иде, Денис бии, Денис идара итә, Фәрзәлия инде амин дип кенә тора бугай. Амин гына дип торам. Алай дисәң, Роза, за каждым генералом стоит генеральша диләр бит. Карале, русча сөйләргә онытып торам. Менә шуңа күрә ул менә шулай дип направлять дип тик тора инде. Мин баш булсам, ул инде кем икәнен аңладыгыз. Фәрзәлия барсында башкара, ул бит безнең шулкадәр уста, биюче, җырлый да хәзер әйме. Теге, әле Денисның ничә штанын ямадың син? Ой, бүтән штаннарын да ямадым. Шулай безнең Денис сәхнәләргә чыкса, аның штаны гына түгел, ичке киемнәре дә йыртыла бугаймы? Күз тидермә, бүген әле йыртмадым бер әйбердә. Бүген яңа костюмнар тектек, әзерләнеп килдек. Яңа сезон башланды, чынлапта Туган тел телеканалы үзенең матур тамашасын башлап җибәрде. Чынлапта сездә яңа җырларыгыз да яңа, шулай бит? Яңа җырлар, яңа костюмнар, яңа программа. Үзе бездә яңа. Яңа энергетикалы җәйләрдән соң ял иткән тулыланган, шулай бит? Әйе. Рәхмәт. Гел шулай яңалыклар белән матур итеп безнең тамашаларыбызны бизәп яшәгез. Ибраһимовлар. Зур рәхмәт. Бүгенге концерт сиңа ошыймы? Әйе, бик ошый миңа. Кемне күрергә дип аеруча ашкынып килдең? Ришат Тухватуллин, Иркә. Концерт ничек сезгә бүген? Ой, концерт бик ошый, бик матур. Без елда Туган тел концертына киләбез, ник яратып. Җыр ул всегда яши, гел яшәсен инде, гел концертларга йөрергә. Шулай язсын безгә, Алла бирсә. Ралия, кемгә әзерләдең бу чәчәк гөләмәсен? Илнат Хулинга. Әле яратасың аны? Үлеп яратам. Әле гашык булдыңмы? Юк, җырларына гашык булдым. Ozak yaşaganlara biksirek Gülden gülge suyunub Kudup yaşayık İlnat Farhulin kızdıra bütün salını dostlar özünün her vakitte aşağı matır özünçəlikli jırları bilen şahsen özümde bir kere atam jırını hareketleri biysi kile jırga Kudup yaşayık Kubelek, kubelek, kubelek Gülden gülge suyunub Kudup yaşayık Kubelek, kubelek, kubelek Kubelekler gümürü kastaniler Uzak yaşaganlara biksirek Gülden gülge suyunub Kudup yaşayık Kubelek, kubelek, kubelek
Күбәләк, синең чәчәкләре. Жейни ұзатабыз. Әйе, матур. Мен қоса, жейни, күзні, қышны, синең репертуарыңда гүр шундай чәчәкләр, құшлар, күбәләкләр турында җырлар, олар һәрдаим булып торлар Илнат. Беләсеңме, ул бит безнең күңел барыбер дә язда, һәр кешенең күңеле. Җәйдә. Ул кышны кайбер кеше генә кабул итеп ала, шулай бит көз инде шулай бик сирәк кешеләр генә. Шуңа күрә күңелебездә җәй булсын, күңелебездә яз булсын, иң мөһиме сәламәт булыйк. Амин, амин, шулай булсын. Озакы 3 айда Илнатның күңелендә иң истә калган вакыйга. Соңгы 3 айда иң истә калган вакыйга бу яхшы булырга тиешме, начармы? Әйдә яхшыларны гына сөйлик әле бүген. Ой. Пляж, рахат пляж ачтым. Татарстанда, Зеленодольскида име. Үзең ачтыңмы ни шәхсән? Үзеңнең пляжыңны булдырдың? Шуннан соң банкет залы ачылды инде, летний терраса. Ансы кайда? Шулай Казанда. Казанда үзенең банкет залын ачкан Илнат. Фархолин ошыклап китим әле, тамашачылар аңлап калсыннар. Һәм инде Зеленодольский үзеңнең пляжыңны булдырдың. Бик зур гына пляж, анда барлык уңайлыклар да бөтен нәрсә бар, Төркиядән ким түгел. Шуңа күрә барыгызны чакырам, рахат пляжына. Шундый матур зур уңышларың, без сине котлыйбыз Илнат. Ә менә синең турында әле тамашачы белмәгән 3 факт. Ансын әйтә алмыйм. 3 факт. Юк, әйтә алмыйм. Ул бит минем тормыш шәхсән. Өчәү генә бит, өчәү генә. Менә кеше аның турында белмим. Бәлки син иртән торып зарядка эшлисеңдер, мәсәлән. Спорт-залга йөрим. Андый гына фактлар булса, тәмәке тартмыйм. Сулга йөрмим. Кая йөрмим? Сулга. Менә шундый тәртипле спортзалга йөри торган, тәртипле, акыллы уңышларга ирешә торган Илнат Фархуллин. Без сине яратабыз, хөрмәт итәбез. Шундый дәртле җырларың белән әле энергетикаңны бүләк ит. Яшә, яшнә. Сөйләштекме? Килештекме? Без яшибез. Безнең халык яшәсә, без әле артистлар яшәрбез, Алла бирсәм, иң мөһим концертларга йөреп торсыннар. Ул бит инде рухи күңел байлыгы. Аны бер нәрсә белән дә сатып алып та алмый, бер нәрсә белән дә чагыштырып та булмый. Күңел ул бик шундый нечкә әйбер, аны гел байтып торырга кирәк. Яңалык, яхшы яңалыклар белән, яхшы эшләр белән, яхшы кешеләр белән, яхшы җырлар белән, җырчылар белән, биючеләр белән, сәнгать белән. Шуңа күрә мин Башкортстан халкын гомумән яратам. Бик зур рәхмәт. Мине шулай кабул итеп алганыгызга, үзегезнең киткәнегезгә мин сезгә чиксез рәхмәт беләм. Рәхмәт сиңа, үзеңә. Туган тел сер итеп кенә. Илнат Фархуллин. Лев бик сагынган бугай тамашачыларны бик теләп җырладың бугай җырларыңны, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Бик сагындым сезне, хөрмәтле тамашачыларыбыз, яраткан газиз милләттәшләребез. Рәхмәт сиңа. Шулай итеп безне яратканың өчен милләттәшләргә шундый өндәүле сорауларың, өндәүле сүзләрең өчен нинди җыр башкардың әле? Әйдә җырың турында сөйләшеп китик. Бу җырыбыз өр-яңы җырыбыз. Яңгыр дип атала. Татарстаннан Гүзәлия көе һәм Илвир Әхмәтова сүзләре бик матур җырыбыз, минемчә. Сезнеңчә? Безгә дә бик ошады. Яңа сезон башланды. Безнең яңа беренче концертыбыз бу сезонда туган телне һәм инде синең дә чыгышың, синең яңа җырың безнең тамашага матур яместә уңышлар сиңа. Киләсе тамашларда да көтеп калабыз сине, Лев. Рәхмәт. Без сезне яратабыз, дуслар. Концертыбыз дәвам итә, шулай ук сер итеп кенә тапшыруның да икенче бүлеге дәвам итә, дуслар, һәм инде әлегесе вакытта сәхнәләребездә үзенең чыгышы белән Азалия. Сезнең каршыгызда безнең Туган тел телеканалының алыштыргысыз редакторы Илһам. Исәнмесез. Ничек хәлләрең синең? Илһам дип әйткәч шук миңа күңелләремә илһам килә синнән. Син хренда торгач, мин тагы да илһамланам.
Нәқ шуны сорыйм дигәнем. Илһам үзе каян илһам алам икән? Җырларга Туган тел телеканалында эшләргә шулай ук бик матур итеп үзенчәлекле итеп социаль челтәрләрне дә алып барырга вакыт таба башладың. Талантлысың син. Бик зур рәхмәт, Роза, синнән өйрәнәм, сиңа карыйм, синнән сокланам, син минем, кем дип әйтәм? Әллә музыңмы? Ай, музым, син минем горурлыгым. Илһам, рәхмәт инде җылы сүзләрең өчен. Әйтеп китәргә кирәк, Илһам ул бик җаваплы, бик кешелекле, бик һәрбер эшен җиренә җиткереп башкара торган шундый якын дус, яхшы хезмәткәр. Яратып, хөрмәт итеп, сезнең каршыгызда Илһам Сираев. Бик зур рәхмәт, туган телне карагыз, бергә булыйк. Үзенең чыгышын яңа гына тамамлады безнең Азалия. Бу шулай Урал Рашитов иҗат иткән җыр булдымы? Әйе, бар миляж дигән яңа җырыбыз булды. Бу инде Урал Рашитовның ялгыз миляж дигән җыры бар иде, Василия Фатахов җырлый. Инде без шәхси өебезгә күчкәч, без 2 пар миляж утырттык дәрес төбендә. Һәм шуларга сокланып, үссеннәр бергәләп пар миляж, пар гүзәл, аларга сокланым, кем түзәр дигән пар миляшкә багышлап җыр язды. Василияның ялгыз миляшы гына булмасын әле дип пар миляш дигән җыр яздык. Менә бүген җырладым, Аллага шөкер. Рәхмәт. Гомумән бүгенге концертка килгәндә инде бик башладык. Роза, башладык яңа сезонны. Гөрләп, менә сәхнә артында гөрли. Күпме җырчылар килде, безне хөрмәт итеп, рәхмәт. Күпме тамашачы безне карай. 12 миллион тамашачыбыз бар. Бу әлбәттә бик зур, абруйлы, иң смотрибельный каналларыбызның берсе Туган тел телеканалы. Рәхмәт безнең белән бергә булганыгыз өчен, хөрмәтле тамашачыларыбыз, безне караганыгыз өчен әлбәттә бик зур рәхмәт. Кипим, эш бара, монда чәй эчәбез, тегендә репетиция бара, тегендә концерт бара, монда Роза үзенең тапшыруын төшерә. Мин анда аста үземнең тапшыруны төшерәм. Бүген 9 тапшыру төшердем. Фәрин, менә шундый өлгер, һәр вакыт талантлы һәм җитез булып кал. Рәхмәт, Роза. Уңышлар барыбызга да. Уңышлар, иминлек, исәнлек, дөньялар исән булсын. Sizning yanınızda sevgili dostlar. Sağındırdınız. Eydəgiz elə birgəlep. Telefonlarda qabızdık fanarikların birgəlep rahatlandırıp sizi kegen şulay. Mirabit. Eydəgiz elə birgəlep. Ona atılmaz kişide Искиткеч матурлык, искиткеч сихриумың агыла безнең Руслан Керамуддиновтан. Карагыз әле, үзе күрсәтеп китегез әле. Залда нинди матур күренеш. Әйе, Русланның җырлаганына күңелләр эреп әллә кайларга очып китә. Рәхмәт сиңа, Руслан, булганың өчен һәм шундый үзеңә генә хас бетмәс төгәлмәс моңнарың өчен. Haydırsız ele bir taşı bulup olsa eğer canınız. Haydırsız bari bir, haydırsız ele bir taşı bulup olsa eğer canınız. Işanma yotlarga kişi yarına, ışandım bir bülgen durmuş barına, yaşliginden kilgen sigen yarına, oynap gelip çıklap diye kömeyterlik. Adga Zakita, sizden kaynar alkış arasında.
Туган теле телеканалының яңа сезонына багышланган тамаша гөрләп дәвам итә һәм шулай ук яңа башкаручы сезнең каршыгызда Атгат Заһитов. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, туган тел, хәерле кич, Роза. Без сезне әле беренче тапкыр күрәбез безнең тамашаларда. Үзегез сөйләп китегез әле, сез кайсы яклардан, кайларда сез иҗат иттегез, кайсы музыкаль каналларда сезнең клипларыгыз күрсәтелә? Мин үзем Мишкә районы Янагыш авылыннан Зифа Нагаева белән әзрәк йөреп шул үзем гармон уйнап йөрлим мин, үзем авыл көйләрен йырлап шулай. Йырлап, сәхнәләрдә бәләкәдән йырлап үстем. Шуннан күрә Зифа белән әле эш итәбез, Зифа яңа йырларын йырлыйм. Шуңа Зифа концертларында катнаштым. Сезнең туган тел каналында клипларым күренә. Шуңа Гомумән сезгә иҗат итү, җырлау нәрсә бирә? İcat итү җырлау миңа ул куәт бирә. Хәл тигезем настроение күтәрелә. Ул җырлап яшәсәң матуррак була бит ул. Яшәсен туган телебез, яшәсен Башкортстаныбыз, яшәсен безнең туган тел каналы. Бөтен Татарстанга гына түгел, Россия җирләрендә дә иткереп, киңлекләрендә дә иткереп безне ишеттерә татар телебезне. Татар телебезне унутмайык, татар теле белән яшәйек. Siz ser itib kенә тапшыруын карыйсыз. Жаным тулы, затлы моңнар шынып, җырлагандай итә күңел кылы. Тормыш үзе түгәрәк һәм тулы, син булганга. Туган тел телеканалының яңа сезон башлануга багышланган концертына яңа костюмнар тиктертеп килгән бит безнең Җәлил Гайбадуллин. Хәерле кичләр сиңа. Хәерле сәгатьтә, Роза. Ассаламу алейкум, дуслар, туганнар. Костюмың чынлап та әле сине мондый образда күргән юк иде, Җәлил. Шундый уйлар олыгаясыңмы? Олыгаябыз, үзгәрәбез. Түбәтәй дә кирәктер инде хәзер монда. Тоже кирәк. Ансы да булыр. Чынлап та олыгаябыз дип әйтәсе килмәй, Җәлил. Без йөрәк яшь без теге тәҗрибәне арттырабыз әйме. Ниндидер үзебезгә ачылышларны арттырабыз әйме. Чынлап та менә синең еллар үткән саен тормышка булган карашларың үзгәрәме? Әлбәттә үзгәрә, әлбәттә. Менә хәзер искә алсак, миңа 20 яшь булган вакытта мин икенче төрле идем. Башка бер нәрсә турында уйламыйдыр идем. Ничектер, хәзер инде икенче төрле караш, тормышка да, икенче төрле караш эшкә дә. Дөнья. Хәзер җитдирәксең син, үзгәрдем дисеңме? Әйе. Үкенечләр, ниндидер хаталанулар тормышыңда еш буламы? Юк. Бер нәрсәгә дә үкенмим. Ничек булган шөкер. Булганны шөкер итәбез дә, алга яшәйбез. Алайда хаталар кылсаң, я булмаса берәк кылган гамәлең, әйткән сүзең үзеңә ошамаса, син үз үстеңдә үзең эш алып барасыңмы? Әлбәттә, үз өстеңдә эшләү ул үзгәрешләр кертә. Ул бик күренә дә, ул миңа үземә генә түгел, минем якыннарыма, дусларыма, туганнарыма, гаиләмә. Яңа иҗат сезоны башланып китте бит инде менә. Безнең дә бүген яңа иҗат сезоны башланды. Туган тел телеканалында синең яңалыкларың булачакмы бу елгысы иҗат елыңда? Әлбәттә, менә яңа җырлар яздырабыз. Алла бирса, реклама кебек яңарасын инде. 2 декабрь Уфада концертым булачак. Без шуңа бик әзерләнәбез. Мин бит әлеге вакытта Аскында яшәп йөрим. Шуңа Аскында культурада әле Аскыннан учып килеп җиттем бит инде. Кайтып китәм кирегә. Шуңа күрә 2 декабрьгә бик әзерлек бара инде безнең уже
уже борай әзерләнәбез. Яңа костюмнар, яңа җырлар, яңа биюче шоу. Якын дусларым күп булачак. Ярый, Җәлил, без сиңа, синең иҗатыңа, гомумән, һәрбер эшеңә уңышлар теләп калабыз. Зур рәхмәт. Туган тел белән бергә булыгыз. Яраткан моңлы сандугашыбыз Фәридә Тимербаева сезнең каршыгызда, хөрмәтле дуслар. Хәлләрегез ничек, Фәридә апа? Күптәннән күрешкән юк сезнең белән. Аллага шөкер, хәлләр булай. Кышкырып җыларлык түгел, бөтен кешедә кебек үк хәлләр. Илләрнең шушы таныш булмавы аркасында бераз көяләнәбез, янабыз, ил өчен, балалар өчен. Шуңа калганнар Аллага шөкер дип әйтергә була. Ошыгыз әле серләрегезне, Фәридә ханым, чөнки миңа тамашачылар да хәтта әйткәне бар. Ничә еллар дәврендә инде бер төрле зифа буйлысыз. Шундый ук яшь һәм чибәрсез. Серләре нәрсәдә икән? Тик тормагандадыр минемчә. Аныклар хәрәкәттә бәрәкәт диләр бит шуның шикелле. Особый теге төп серләре шул гынадыр димен. Чөнки табигатьтан әти-әни шундый бүләк биргәннәр миңа, аларга бик зур итеп рәхмәт шуның өчен. Бу бөтен сире шулдыр дип уйлыйм минемчә. Особый сире миндә юк. Иҗатка килгәндә, Фәридә апа, нинди яңалыкларыгыз бар? Роберт абый яңа җырларын иҗат итәме? Үзен инде әле без бүген аның күрәлмибез, ул әле ялда дидегез, шулай бит? Ялда дигәнем балалар белән, оныклар белән, чөнки бер кеше бит оныклар белән дә әзрәк торырга тиеш. Мин инде килдем концертка, чөнки концертларны бик яратам. Ул бераз арыган да, шуңа күрә инде әзрәк аңа да ял кирәктер дип уйлыйм. Иҗатка килгәндә иҗат итә, Аллага шөкер, җырларыбыз бар, җырларыбызны язып торабыз. Киләчәктә Аллаһ Тәгалә насип итсә, менә берничә яңа җырыбызны китеребез дип уйлыйм. Яңалары да бар. Әле нигәдер мин элегрәк язылган җырларны җырларга булдым, нигәдер. Чөнки дә Туган тел каналында бу җырлар юк. Шуның өчен мин шушы элегрәк язылгандан алып килдем. Киләсесенә инде икенчеләрне алып килермен, Алла бирсә. Кунак җыры бар, туганнарга дигән яңа җырлар, матур җырлар, әниләргә багышланган яңа җырлар, күбәләк, тагын һәм бик күп матур җырлары әле дөньяга чыкмаган, кешегә колакларына барып җитмәгән җырларыбыз бар, Аллага шөкер. Искиткеч, без сезне көтеп калабыз. Киләсе тамашаларыбызда да, Алла бирсә, Роберт абый белән бергәләп матур җырларыгызны тамашачыларга җиткерергә сезгә Ходаем үзе ярдәм итсен. Амин, амин, зур рәхмәт. Шемьярова яңа гына үзенең чыгышын тамамлады. Безнең Туган тел телеканалының яңа сезонга багышланган концертында нинди хисләр кичердегез? Үзегез уртаклашып китегез әле. Мин шул тиклем һәр вакыт ошо һәдән проектларда катнашканда тулкынланам, чөнки бunda төрле милләт тамашасы һәйла. Һәм инде бүген үзем шул тиклем зур куаныч, шатлык кичердем. Зур рәхмәт чакыруыгызга. Һәм инде киләсәктә лә бергә Туган тел каналы менән матур итеп концертларда катнашып иҗат итәрбез дип ышанам. Biz de sizni көтеп калабыз, чакырып калабыз. Һәм инде киләсе сезонда, яңа сезонда дип әйтергә кирәк. Уңышлар гына телибез. Лилия Шемьярова, Туган тел сер итеп кенә. Мин сагынмыйм яшемне, сагынсам да кайтмай ул. Сулар кире аклагандай, кояш ике батмай ул. Мин сагынмыйм яшемне, сагынсам да кайтмай ул. Geri akmağanday, koyaş iki batmay o. Бәхет бит ул үзеңнән соң якты эзләр, изге эшләр калдыралсаң дип кенә өстәп әйтәсе килә. Легендабыз.
Татарстан һәм Башкортстан республикаларының халык артисты Айдар абый Галимовның җырлары яңгырый безнең Туган тел телеканалының яңа сезонга багышланган тамашасында. Искиткеч көчле сүзләр, искиткеч энергетика һәм искиткеч яраткан безнең Айдар абыебыз. Яшәннәр һәм түземнәр, бәхеттер килер буынга, кемнең әйтер сүзләре бар. Әйтер сүзләр бар әле ул, әйтелеп бетелмәгән, елларның иң кадерлесе, алда ул үтелмәгән. Яңа сулыш белән яңа сезонны изге сәгатьтә башлап җибәрдек. Айдар Ганиулы, сезнең дә инде ниндидер яңа энергетика, яңа ачылышлар, яңа җырлар туплангандыр яңа программага шулай бит бу елдан. Сезон инде ул, сезон дигән төшенчә бар һәм аны беркемдә инкар ителми дигәндәй, шуңа күрә без аңа әзерләндек. Ул яңа дөресен әйткәндә шул элеккеге юбилей программасы белән инде бөтен ил буйлап чыгып киттек без. Планнарыбыз зур гына, шул планнар әкренләп һәр адым сайын бара, әкренләп генә булса да, бер адымнан булса да, шул адымнар тукталмасын, Алла берсе шул адымнарны дәвам итәргә насыйп булсын. Амин. Амин. Амин шулай булсын. Бик кызыксындыра мине шундый сорау, Айдар Ганиулы. Менә кызларыгыз бит инде, без аларны күрсәтеп киләбез интернет челтәрләрендә. Менә сез үзегез кызларыгыздан нәрсәгә өйрәнәсез бүгенге көндә? Бармы гомумән шундый өйрәнү хисләре сездә? Сездә юк, менә роза сорауыңда җавап бар. Мин һәр вакыт нәрсәгәдер өйрәнәм дә, ниндидер үрнәк тә алам, каягыт ниндидер мисал да алам дигәндәй кызлардан. Аларга рәхмәт. Алар әкрен генә әйтеп каягыт үзләренең киңәшләрен дә әйтеп куялар. Мин генә түгел, мин инде әдип буларак аларга бәлки каягыт кирәктер ниндидер юнәлешләр бирергә. Һәр вакыт ниндидер диалог бара һәм ул нәтиҗәле була, Аллага шөкер. Һәм кызларыма мин ул яктан бик рәхмәтлемен. Мин беләм, күпләр карыйлар, кемдер соклана, кемдер тәнкыйтьли, кемдер өйрәтә башлый, әтисе кая карый икән дигән сүзләр дә бар. Менә бу сүзләр бик әзрәк борчый. Алар бит балачак түгел, аларның үз юллары бар, аларның үз фикерләре бар, алар бит җиткән инде үз гаиләсе бар, олы кызымның. Уртанчы кызым Айгизәнең дә аның үз юлы бар, үз фикере бар. Ул бит балачак түгел, шуңа күрә аларны тотып бүген шулай итегез, булай итегез, шулай эшләмәгез, булай эшләмәгез, ярый, булай яраймый дип әйтергә минем хакым юк. Һәм гомумән кем белә, ничек ярый, ничек ярамый икән, ничек дөрес түгел икән. Каягыт еш кына тәнкыйтьләп утыра шундый кешеләр, кемнәр бу дөньяда әле бер адым да ясамаган, бер эш тә күрсәтмәгән. Шулар еш кына кемгәдер әле тәнкыйтьләп, кемгәдер акыл өйрәтергә тырышучылар бар. Мин аларга әйтер идем, сез ничектер үз дөньягызны карагыз инде. Айдар абый, шушы көннәрдә сезне күзәтеп Мәскәү шәһәрләрендә бик матур чыгышлар ясап кайтыгыз концертларыгыз белән. Сез шундый бер матур мизгел күңелемә килде. Сезнең әле ул вакытта видеокассеталар аркылы гына караган идем мин 30 яшьлек юбилеегызны. Һәм анда сезнең әти-әниегез дә концертыгызга килгән. Дөресрәге әниегез. Әтиегез дәваханада шикелле иде бугай. Нидә булса әниегезнең шундый сүзләре йөрәккә үткәне. Балакаем Айдар, уйлап та куям инде кайчакта. Әллә инде бәхет йолдызы астында да тугансың кебек шикелле тоелып китә дип. Бу бит инде сезнең шундый уңышлы булуыгыз, сезгә бөтен уңышлар да бүтәнләргә караганда бәлки җиңелрәк бирелә дип әни кеше читтән күзәткәндер. Менә сез шушы сүзләрне искә алсагыз, нинди фикер әйтерегез бүгенге көндә? Чынлап та бу дөресме? Әни дә инде бик дипломат кеше, ул барысын да экранга сөйләп бетмәс. Ул теге шул ягын гына әйтер, менә бәхет йолдызы астында. Аның төрле көчлегенә һәм тәнкыйтьлегенә әйткән сүзләр дә гомергә булды һәм алар мине юнәлтте бу тормыш юлында. Сездә рәхмәт. Җиңел биреләме соң гомумән сезгә? Үсешсез бит инде бик зур дәрәҗәләргә ирешкән кеше. Читтән карап торганда миңа бөтен нәрсә җиңел бирелә күренә. Теге Марат Кабировның бер концертында да катнашкан, ул да шулай дип чыгыш теге мине сәхнәгә чыгарды. Менә Айдарның андый тормыш юлы, ничектер менә шулай барган кебек һәр вакыт ул теләгәнчә, һәр вакыт теге проблемаларсыз җайлы гына барган кебек дип әйтә. Аллага шөкер, не шулай дип әйтмәскә, Ходай Тәгалә биргән икән инде мөмкинлекләр, аны мин аңлап кабул итәм. Мин аны күрсәтмим, җиңелме, авырмы икәнен, җиңел дип күренсен. Безнең эшебез шундый. Нигә безнең проблемаларны, безнең сәхнә артындагы проблемаларны һәм тормыштагы кайбер моментларны башка кешеләр күрергә тиеш. Безнең икенче миссия. Без һәр вакыт кешеләргә шатлык, позитив һәм ниндидер җиңеллек өләшергә тиешбез. Бигрәк тә бүгенге көндә. Шуңа күрә җиңелме, авырмы, ансы да сер булып калсын. Сүзләр бар әле ул, әйтелеп бетелмәгән,
телеканалының янәдән бір концертлар сезоны башланып кетті. Қызу болды, һәр вакыттагыча мауыктыргыч болды, зауыклы болды. Чөнки бит бу без Туган тел телеканалы сезнең өчен иң текә яхшы җырчыларны, аларның иң матур хит җырларын көттік, қабул иттік, сізге бүләк иттік дусларым. Һәм инде әлбәттә каналыбызга, сезгә барыбызга да зордан зор уңышлар, күңел тынычлыгы, үсешләр, балкышлар телим. Без сезнең өчен чын күңелдән яратып хезмәт итәбез. Шулай ук мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина һәммәгезне яратып хөрмәт итеп, үземнең барлык җылы яхшы энергетикамны бүләк итеп, киләсе матур очрашларга тиклем үзегезне саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз димен.